Әүзу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мөхтәрәм җәмәгать, мөхтәрәм авылдашлар, менә безнең бүгенгесе авылыбызда инде традициягә э, кереп калган, инде берничә э, озак еллар дисәк, инде бәлкем дөрес булмас. Бер 11 елда инде без беренче мәҗлесләр уздырырга тотындык мәҗлес мәчетебезнең беренче катында. Һәм дә инде шулай шуннан соң инде бераз гына булса да инде э, безнең мәчетебездә Рамазан айларыбызда инде Рамазан айларыбызда аерым мәчетләребездә бик терел тере уза э, Рамазан айларыбызда мәчетләрдә ифтарларыбызга халык йөри, шулай ук э, йөри безнең таравих намазларына күп йөрүче халкыбыз. Инде менә тагын да бер кат кабатланып әйтәр идем. Менә бүгенгесе көннәребездә инде күп үк инде 11 елдан бирле алып китсәк, санасак, менә бүгенгесе көнгә хәтлем инде һәр Рамазан аенда да инде ифтар мәҗлесләре уздырылмыйча калмый. Мөхтәрәм җәмәгать. Хәтта бер генә түгел, Рамазан ае буенда буенча 2-3 тапкыр ифтар мәҗлесләре уздырыла. Менә инде соңгы елларыбызда инде тагын да бер, бер 10 елга якын булача инде авыл яшьләребезгә рәхмәт. Мәскәүдәге, шәһәрдәге яшәүче авыл яшьләребезгә дә бик рәхмәтләре вә авылдагыларыбыз да кушылалар. Аллаһның рәхмәтләренә булсын инде, кабуллардан кылып алсын иде. Малларын, көчләрен кызганмыйча җыелышып, бик яхшы, бик матур итеп, э, бөтен халыкка бөтен халыкка ачык ишекләр белән теләгән кешегә килеп ифтар кылырга мөмкинчелекләр бирәләр. Бик зур тәмле ризыклар хәзерләп, табыннар хәзерләп, мәчетлебезнең беренче беренче катында зур ифтар мәҗлесләре уздыралар. Аллаһ субхана тәгалә кабуллардан кылып алсын иде. Бу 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 безнең э, э, нәрсәләр, бундый яхшы гамәлләр дәвамлы булсын иде һәм дә мәчетне э, ифтар оештыручыларга да Аллаһ субхана тәгалә Саулык, сәламәтлек бирсен иде, сарыф иткән малларын, ның, түккән көчләренең, изгелекләрен, яхшылыкларын үзләренә изге шәриф Рамазан аенда, бу айда да Аллаһ Субхана Тәгалә меңләгән тапкыр арттырыбрак бирсен иде. Һәм дә шулай ук э, сарыф иткән малларын, ның, э, ның изгелекләрен Аллаһ Субхана Тәгалә бу дөньяда күреп яшәргә, ахирәттә дә җәннәтле булырга Раббым насыйп кылсын иде. Амин. Рәхмәт. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Киләчәктә дә күп кенә шундый ифтарлар үткәрергә язсын. Мәчетебез яшәсен, һаман да утлары сүнмәсен. Күбрәк тырышыйк авылга төшәргә, күрешергә. Чөнки шундый бәйрәмнәр, шундый байрамнар безне берләштерә, безне якынлата. Барчабызга да исәнлек, саулык. Дөньяларыбыз тыныч булсын. Һәм зур рәхмәт барыгызга да. Барыгызны да бик шат күрергә. Амин. Иң изге аебызда Рамазан аеның тагы бер көненә ифтарга җыелыштык. Һәм дә Аллага шөкер, исәнлекләр, саулыклар белән тагы бер кабат Ходай Тәгалә насыйп булган шушы күрешүләргә. Әлбәттә, бу шатлыклы минутларыбыз килеп җитә. Ифтар минутларыбыз, бергәләшеп авыз ачу минутлары. Шуңа күрә бәйрәмнәребезне башлап җибәрәсе бар. Һәм хөрмәтле хәзрәт, Мансур әфәнде, сезгә сүзне тапшырыр Аллаһ Субхана Тәгаләгә барча мактаулыкларыбыз, шөкерләребез булсын иде. Безләргә ислам дине кануннары өйрәткән һәм вә дәхи безләрне Коръән Кәрим белән гамәл кылырга өндәгән барча галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламгә, аның әһле бәйтенә, сахаба кирамнарыбызга һәм аларга кыямәт көненә хәтлем Изгелеккә иярүчеләргә чын күңелдән чыккан дога сәламнәребез һәм туктаусыз салават шәрифләребез барып торсын иде. Амин. Сөекле пәйгамбәребез сөннәтенә ияреп, аның мөбарәк сүзләре белән гамәл кылу, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга, Аллаһның йортына бүгенгесе көннәребезнең изге шәриф Рамазан аебызның 28 нче ифтар бит инде 28 нче ифтар мәҗлесенә килгән мөхтәрәм мөселман кардәшләрем, Әссәләмү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Барчаларыгызга да дөнья вә ахирәт сәламәтлеге, хәерле вә бәрәкәтле гомер, тән вә җан тынычлыгы, хәләл кәсеп, ризык, изге гамәлләр булып, Аллаһ Субхана Тәгаләнең рәхмәтләренә, разыйлыгына ирешергә һәркайсыбызга да Аллаһ Субхана Тәгалә насыйп итсен. Рәсүлебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте: Сәхәр ашагыз. Дөреслектә сәхәр ризыгында бәрәкәт бар, диде. Я Раббым, бу уразамны синең ризалыгың өчен генә тоттым. Сиңа гына иман китердем. Сиңа гына тәвәккәл кылдым. Синең ризыгың белән авызымны ачамын. 12 айның солтаны Рамазан безгә якын. Уразага, тәравихка карамагыз бик салкын.